Türkiye мәктәбендә мин бик авыр ияләшкән бер момент турында әйтеп китәсем килә. Менә безнең быел 4нче сыйныф, 4нче елыбыз, һәм мин әле быел гына бу күренешкә ияләшә башладым дип әйтергә була. Ул да булса, соңга калу һәм соңга калуга мөнәсәбәт. Мин инде менә бу 3 ел, беренче 3 ел нык борчыла идем, нык ачулана идем балаларны. Әз генә соңга кала башласалар да, эш яна, күңелдән янасың бит инде менә без үзебезнең мәктәпләрдән хәтерлибез. Я сине сыйныфка кертмиләр, я сине куып чыгаралар, я сиңа нидер җәза бирәләр, әмма әз генә соңга калсаң. Мин балаларны инде кайвакыт була бит шулай өлгереп булмый. Алар үзләре дә сузалар һәм барбыр ахыр чиктә соңга каласың. Мин инде ничек кенә ачуланамый идем, ничек кенә чаптырмый идем. Мин әйтәм, хәзер сезне ачуланалар, хәзер сезне кертмиләр бит инде булар. Баралар тыныч кына кереңнән бер нәрсә дә булмагандай. Шуннан соң кайткач сорыйм, нәрсә булды укытучыгыз, нәрсә эшләтте, нинди җәза бирде дим. Юк, бер нәрсә дә әйтмәде, бар урыныңа кер дип әйтте. Яисә башка соңга калма дип әйтте. Һәм инде мин беренчесендә өйрәтеп керттем иде. Әйтәм, соңга калганым өчен гафу итегез дип әйтергә. Укытучы шаккаткан, аның беренче тапкыр шундый тәрбияле мөнәсәбәт тим инде, хөрмәт тимме кулы булгандыр бугайын. Хәтта укытучы шаккаткан бу күренешкә. Була мин сыйныфта соңга калалар дип әйтмәс идем. Шундый йомшак мөгаллимәдә булуларына карамастан, балалар ул кадәр үзләрен иркен һәм җәзасыз дип әйтикме соң инде тотмыйлар. Әкренләп без дә вакытында җитешеп йөрергә өйрәндек. Һәм инде хәзер әз генә соңга калсак та мин борчылмыйча аларны мәктәпкә илтә алам. Минем әтием дә, әнием дә укытучылар һәм бу тема бездә аеруча әһәмиятле дип әйтик инде. Безгә алар кунакка килгәннәр иде. Мин шуннан исемә төшердем үземнең берничә ел элек нинди булганымны. Без әз генә вакытына туры китереп мәктәпкә бара идек инде. Алар шуның кадәр борчылды, шуның кадәр нервыда иде инде. Чөнки вакытында киләсең, әз генә алданрак килмисең, яисә 1 минутка соңга каласың. Менә шуннан мин аңладым үземнең нинди булганымны. Моның плюслары да, минуслары да бар, әлбәттә. Ләкин төрекләр алар шундый, ничек дип әйтик, иркен, тыныч күңеллерәк дип әйтим соң инде. Шулкадәр янып тормыйлар. Моның яхшы ягы да, начар ягы да бар, әлбәттә. Сез ничек уйлыйсыз? Бу турыда фикерләрегез белән бүлешегез әле.